Her yılını Мәскәү Татар штабы Bütün Dünya Конгресс Татар форумында катнаша. Форум кысаларында her yılını пишән базары уза. Бу елны ул Кабан күле янында бу матур җирдә үтә. Бу пишән базары ул сату алыш кына түгел. Her yıl бу бәйрәм кебек шундый зур чара уза. Бу бәйрәмдә безнең әлбәттә сату чаралары, уен форматта булган театрализованный шоу, анда лекторийлар бара. Бу бик кызык чара һәм әлбәттә монда бик кеше җыела. Карап карагыз. Шәррәк клубын үз бинагызга керткәнегез өчен барлык татар халкыннан улуг зур рәхмәтемне белдерәм сезгә. Рәхмәтегезгә рәхмәт. Siz үзегез генә күренәсез. Әниләрегез кайда? Әниләрем Хәйрулла әфәнде Оренбургка гиттеләр. Нишлиләр? Типография эшләре буенча. Благодаря таким людям, как вы, читать стали больше. Ой, куда уж нам? Это вы самые лучшие у нас. Куда уж без нас? Нишләтәсең инде? Кемдер китап баса, кемдер түбәтәй сата. Караны, минем әтинең түбәтәе. Әйе шул. Яктыгарак чыгып, коймар эшендә диңнең тамгасы. И ни одна нитка не торчит. Сколько лет прошло? 20 лет, дорогой, 20 лет. Шуннан кадәр булдымыны инде? Лучше продавать лучше, чем ничего не. Килешәм. Әйдәгез әле узыгыз бирегә. Әйдәгез. Рәхмәт. Шансонетка килде, Мәрьям. Уфа газетасы нәрсә яза? Тыңлагыз. Своим внешним видом, нарядами, украшениями Искандарова показала шантанный дух дигән. Но это газеты пишут. Давайте мы посмотрим своими глазами, рәхим итегез. Ну алай булгач, әйдәгез. Күз салыйк, рәхим итегез. Керегез, телефондарыгыз белән төшерегез. Хәйрулла әфәнде, siz әфәрин дип мактыйсыз, мин сезнең белән килешмим. Ничек кенә булса да үзенең төс кыяфәте, киемнәре белән һәр хәлдә аның урны шәрык клубында түгел, ресторанда. Килешәсезме? Килешәбез. Җырлауларда Мәскәүләрдә шулай җырлыйлардыр инде. Ләкин шәрык клубы һәр яктан да мәдәниятны күрсәтергә тиештер дип уйлыйм. Анысы белән дә килешә. Чөнки биредә Габдулла Тукай шагыйрь үзенең беренче шигырьләрен укыган. Һәм менә шушындый дин, кара рухлар, хатын-кызларга сәхнәгә чыгарга ярамый дигән вакытта кем безнең беренче актрисабыз? Кем? Сәхиб Җамал Гыйззатуллина Волжская сәхнәгә чыгып уйнагач, аңа мәчеттән чыккан кара рухлар таш атып кыйнаганнар. Урысча әйтеп әйткәндә, синяками покрылысана. Вот, шуннан Габдулла Кариев Болгар номерларына кирип шигырь язган. Сый гомерне, сый халыкны, сый халыкның дөньясын. Безләр билгеле, иң үкенечкә калмасын. Таптасыннар, хурласыннар, тик җаным хурланмасын дигән. Шуңа күрә, нинди генә чараларда хатын-кызлар чыгыш ясаса да, алар чын күңелдән мәдәниятны күтәрү йөзеннән чыгыш ясыйлар. Алкышлар белән рәхмәт әйтәбез. Бәйрәм белән!
Искиткеч гаҗайып биредә мин ел сайын булам. Бу ел, мәсәлән, узган елларда нәрсәсе белән аерыла. Башка елларда Печән базарында мин биредәге бистә тарихын сөйләгән булсам, экскурсиялар алып барган булсам, һәрбер йортның тарихын, биредә яшәгән шәхесләр, үткән чаралар, Шәрык клубындагы чыгышларны телгә алган булсак, бу ел исә менә бүген әлеге чыгышларны без театраль формада күрсәтәбез. Биредә безнең Мәскәүдән килгән шансоньетка Искәндәрова чыгыш ясады. Хәзер без Цесаревичны аста каршы алачакбыз. Туй күренешләре, шәкертләр күренешләре, шундый кызык миниатюрлардан быелгы Печән базары халыкның күңелендә ниндидер үзенчәлекле рәсем булып истә калачак дип уйлыйм. Барыгызны да мин бәйрәм белән тәбрик итәм. Исәнлек, саулык, бәхет, шатлык, гел шушындый күркәм, матур, шибәр, тырыш халык булып яшәргә безгә Аллаһ насыйп итсен дигән теләктә саубуллашам. Я сегодня очень рада, что накануне такого большого праздника Дня Республики Татарстан я снова в Казани. Печән базары үтә. Это необыкновенная каждый год атмосфера, собирающая и друзей, и очень близких людей. Сегодня здесь не только собрались люди, у которых золотые руки, но и очень много людей творческих. Это актеры, музыканты. Я очень большое спасибо хочу сказать всем, кто организовывает такие праздники, потому что быть гостем на таком мероприятии – это очень большой праздник. Это необыкновенно заряжает человека на целый год. Мы целый год всегда ждем этого момента. Какие все сегодня радостные, красивые, необыкновенная энергия здесь. И, конечно же, то, что мы можем прикоснуться еще раз к своей истории, к своим корням, услышать любимых артистов, любимые мелодии, обменяться друг с другом добрыми словами и пожеланиями. Это, конечно, дорогого стоит. И сегодня, вот в этот красивый солнечный день на берегу красивого озера, я хочу всем пожелать доброго здоровья, всегда быть в хорошем настроении, поддерживать друг друга. Ну и, конечно же, поздравить от души с большим праздником, Днем Республики Татарстан. Татар кызы бәйгесенең ярым финалы безне үзенең программасының тыгызлыгы, тулылыгы белән шаккатырды. Без бик күп кызыклы чараларның, шул исәптән бүгенге Печән базарының шаһитләре булдык. Бүген дә безне шушы мәдәният белән танышу, фотосессия шикелле чаралар көтте. Казанда безнең күп катнашучыларыбыз беренче тапкыр. Аларга менә шушы кызыклы чараны күрсәтәбез. Күпләр үзенә милли орнаментлы киемнәр, бизәнгечләр ала. Менә шундый күңелле бәйрәм бүген. Минемчә, кешеләр ни өчен монда киләләр? Чөнки татарларга, минемчә, миллилек җитмәй. Алар монда киләләр, татар теленә сусап киләләр, татар мәдәниятенә. Хәзер күбесе татарлар да, башка милләтләр дә русча сөйләшә. Монда барыбер татар теленә ишетергә мөмкинлек күбрәк. Һәм әлбәттә, менә шушы өчен күбесе килә. Мәскәү татар штабы турында беренче сүз әйтәсем килә. Алар бик кунакчан, кешеләрне бик җылы каршы итеп алалар. Һәм төрле кызыклы чаралар үткәрәләр. Шунысы бик яхшы. Һәм әлбәттә, мин хәзер Чиләбе шәһәрендә торам. Аларны бик сагынам, аларга кунакка барасым килә. Алар белән аралашырга мине бик ошый. Рөстәм абыйга зур сәламнар җибәрәбез Казаннан, Чиләбедән. Һәм әлбәттә, аны туган көне белән котлыйсыбыз килә. Рөстәм абый, исән сау булыгыз. Бик зур рәхмәтле сезгә җибәрәбез. Һәм бәхетле булыгыз. Сезнең янында яшьләр күбрәк булсын. Һәм аларның күзләре янып торсын. Вот это вот мероприятие, оно просто необходимо. Вы посмотрите, как много красивых людей идет. Люди вспоминают свою национальную одежду. Звучит прекрасная музыка на родном языке, на самом красивом языке мира, мне кажется. Вот поэтому сегодня это просто необходимо помнить о том, кто ты, помнить о том, откуда ты, какие твои корни. Это очень важно. И это, на минуточку, важно не только для татар, это для
всех народов необходимо. Глядя на то, как татары берегут свою культуру, хранят свои традиции, многие представители других этносов берут пример и проводят такие же мероприятия. Это очень здорово. Исәнмесез, кадерле дуслар. Без бүген сезне белән булабыз Пешән базарында. Безгә бик әйбәт бу Пешән базары. Мин беләсең, кыз була диеп алдым бу нигъмәтләрне, сыргаларны алдым. Без не удержались, алдык монда и йөзекләр дә, брошкалар да. Без впечатлены бу Пешән базары белән, а именно качеством и уникальностью всех продукций, которые здесь есть. Нам очень нравится. Впечатление очень потрясающее, потому что у нас примерно безнен город Саратов, да, шунды широкий базарлар именно вот с татарской культурой, нацелены татарские орнаменты, сувениры, более с углубленной культурой у нас этого нету. И поэтому мы здесь быстрее там пройтись стараемся, и тут пройтись. Нам очень все нравится, атмосфера, атмосфера теплой шунды, без гайбет. Нам очень нравится, что у вас это все в Татарстане развито, что у вас не потеряна культура, не потеряны эти элементы. Это очень радует глаз. Так как я являюсь татаркой, для меня это очень-очень приятные душе вещи. Мне это нравится, и я бы хотела здесь много чего приобрести, носить в своей стране, потому что даже когда я ношу колфак в нашей стране, ко мне подходят и спрашивают, почему ты это носишь, что это означает, какого народа, и я делюсь. Они узнают наш народ, они узнают наши традиции, наши элементы, наши орнаменты, и так я распространяю о себе, о нашем народе. Я очень горжусь нами.